Бөгелмәдә торак төзелеше һәм инфраструктура үсеше буенча парламент комитетының көчмә утырышы узды. Анда транспорт министрлыгы, пассажирлар йөртүчеләр оешмалары, муниципалитет вәкилләре дә чакырылды. Депутатларны сайлаучыларның наказлары үтәлеше дә кызыксындырды. Узган 2 сайлау алды кампаниясе барышында булачак депутатлар адресына Татарстанлылардан 8 меңнән артык мөрәҗәгать һәм сорау керде. Нигездә алар төзекләндерү, ишек алларын яңарту, торакларны капиталь ремонтлау һәм юлларны карап тотуга кагыла. Парламентарийлар республика хөкүмәте белән бергә әлеге мөрәҗәгатьләрне үтәү буенча юл картасын кабул итте, күбесе инде тормышка ашырылган. Бөгелмә, Лениногорск һәм Әлмәт районнары вәкилләре проблемаларны хәл итү буенча юл картасын үтәүнең барышы турында сөйләде. Татарстанның күп кенә шәһәрләрендә пассажирлар йөртүне оештыру җитди мәсьәлә булып тора. Әлеге проблеманы республиканың яңа законы хәл итәргә тиеш. Комитет аны Дәүләт Советының якындагы утырышына кертергә әзерләнә. Парламентарийлар автомобиль юллары һәм шәһәр төзелеше эшчәнлеге турындагы закондагы үзгәрешләр турында да фикер алышты. Татарстан министрлар кабинетында ел сайын үткәрелә торган «Созвездие йолдызлык эстрада сәнгате» республика телевизион яшьләр фестивале лауреатларын бүләкләде. Лауреатларга 41 дәүләт стипендиясын премьер-министр урынбасары Ләйлә Фазлыева тапшырды. Исегезгә төшерәбез, быел фестиваль 22-нче тапкыр узды. 12 июньдә Россия көнендә Казан Кремлендә фестиваль лауреатларының йомгаклау концерты була.